алып бару өчен без үзебез горурлана алабыз. Инде гадәттәгечә традицион рәвештә әлеге чаңгы ярышын, әлеге чаңгы юлын без башлап җибәрәбез. Районыбызның башлыгы Җиһан Габделфат улы Нуриев сүзләренә ясышлы алкышлардан каршылыйк әле. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле чаңгы сөючеләребез, балаларыбыз, өлкәннәребез, укытучыларыбыз. Әлбәттә инде бүген шушындый зур илебезнең һәр авыл җирлегендә, һәр шәһәр җирлегендә, һәр районында шушындый матур чаралар үтә. Һәм мин сезнең барыгызга шунда килгән өчен чын күңелемнән рәхмәт әйтәм. Спорт дигән өчен рәхмәт әйтәм. Бүген бар җиребездә булган, тормышыбыз әйбәт, Аллага шөкер. Спорт буенча шөгыльләнә торган безнең бүген 200дән артык спорт сооружениебез гына бар районыбыз буенча. Рәхмәт Республика Президенты Рустам Иванович Миңнехановка, илебез президенты Владимир Владимирович Путинга, менә балаларыбызга, безгә шушындый спорт белән шөгыльләнергә, шушындый тормыш алып, матур тормыш алып бирергә мөмкинлек биргәннәр өчен. Һәм әлбәттә инде минем монда чакырасым килә безнең ветераннарыбызны, Иван Смачкая, Яфар Зиядинов. Киләгәйдә менә шушындый бер ветераннарны тәбрикләп китегән алар безнең республикабыз чемпионнары, Россия күләмендә ярышларда катнашкан егетләр. Яфар Зиядинов шөкәле. Бер барыйм. Килә аланы, йөгерә, маска кигән, танып та булмый, шуңа күрә ерактан. Далалы масканы да урамда сасаңмы яны. Менә кил монда бас әйдә. Хәерле көн. Менә шушылай итеп яшьләребез күреп үсегез. Безнең республика чемпионнары әйткәнчә, Россия ярышларында катнашып, районыбыз, республикабыздан яклаган чаңгычыларыбыз бар. Шуңа күрә барыбыз да шулай итеп алга омтылып, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Исәнлек, саулык, көчле командар, көчле егетләр, кызлар, беренче әлбәттә җиңәргә тиешләр. Бер-беребезне хөрмәт итеп, матур ярыш күрсәтеп, яхшы ял итеп кайтырга насыйп булсын. Исәнлек, саулык һәм бу чаңгы ярышларын ачык дип белдерәм. Бәйрәм белән барыгызга. Бик рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Инде әзрәк кенә кагыйдәләр турында һәм без нинди класс буенча чаңгыга чыгачакбыз, шуачакбыз аңлатып китәргә тиеш безнең Азамат Идиятуллин, главный судья соревнований, объяснит, по каким классам будут у нас соревноваться наши участники. Азамат, несколько слов. И финиш будет уже вдоль тех больших футбольных ворот. Это детские сады. Там будет общий, все девочки, мальчики. Вторая группа, уже первые и четвертые классы, это старт будет тоже с зоны старта. Видите, направление вдоль флажков. Там будет судья стоять и будет направлять. Разворот будет возле ближней базы к концу. Там будет тоже судья стоять, флажками все ограничено. Поворот размечен. Финиш уже будет вдоль этих елок, в горку уже не едут младшие классы. На финиш тоже будет направлять судья. Вторая группа уже 5-е и 8-е классы. Старт тоже берут отсюда, с зоны старта. Направление такое же, вдоль лыжной базы, едут дальше до футбольного поля, искусственного футбольного поля. Его проезжают вдоль забора, едут, уже берут горочку небольшую, которая идет между деревьями большими. И на финиш со спуска, едут со спуска на финиш. Судья тоже будет направлять на том участке. Девочки, мальчики, одинаковая дистанция. И старшая группа, 9-11 классы, старт тоже берут отсюда, так же как и предыдущая группа проезжают с футбольного поля, но уже выезжают за забор. У нас есть там еще одна петля. Это уже дистанция 2000 метров. 9-11 классы и девочки, мальчики, одинаковая дистанция. Проезжают эту петлю, выезжают с этого же участка и также берут эту маленькую горку. И на финиш также выезжают сюда. Старшие мужчины и женщины, старше и массар, то есть общий забег массы, то же самые дистанции, что и у старшей группы 9-11 классов. Еще есть схема трассы на той стороне, Каракат, я вам дам. Там все дистанции расчерчены, показаны, потому что на том можете смотреть. Рахмат Бизур, Азамат. Ну что ж, уважаемые друзья, уважаемые участники,
Всем удачи, давайте без травм, самое главное весело, как обычно, как ежегодно. Мы сделаем эту лыжню еще популярнее, поэтому отмечайте в инстаграме отдел молодежи и спорта